Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Олсун Риева. Исәнмесез? Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Татарстан Казанышлар Республикасы автобус марафоны Әлмәттә. Илкүләм проектларга карата фикер алышабыз. Әлеге марафонны соңгы тукталышым яшьләр үзәге була, бирдә панель дискуссиясе уза. Шешекләр һәм 1 минут тынлык. Совет гаскәрләрен Әфганстаннан чыгаруга 35 ел. 2 yüzüm kontuziya buldum. 3 ay Kabulda госпитальда яттым. Татар халкының данлы улының туган көне. Шагыйрь Муса Җәлилнең тууына 118 ел. Ерак түгел урман кыр, кемнеңдер ишетелә чалгы кайравы. Бүген шәһәрдә Татарстан Казанышлар Республикасы автобус марафоны узды. Республиканың ирешүләре һәм Әлмәт районының эш нәтиҗәләре ни дәрәҗәдә? Быел нинди проблемалар хәл ителәчәк? Әлеге проект нәкъ шушы сорауларга җавап бирү максатыннан эшен башкара. Әгәр дә сез тиешле язулар белән бренд автобусына шаһит булгансыз икән, димәк сез автобус марафонының катнашучысы. Әлеге марафонны соңгы тукталышым яшьләр үзәге була, бирдә панель дискуссиясе уза. Шараның спикерлары булып Татарстан Республикасының Дәүләт Советы депутаты Марат Галиев һәм Әлмәт районы башлыгы Тимур Нагуманов чыгыш ясадылар. Пленар утырышта шулай ук район активы вәкилләрен, предприятие, оешма җитәкчеләрен, эшмәкәрләр, җирле үзидарә депутатлары катнашты. Биредә Әлмәт районы халкына ил, республика һәм район казанышлары турында сөйләделәр. Мы видим колоссальные изменения в инфраструктуре, которые делаются в рамках этого у нас проекта. И, коллеги, в этом году Алладырса у нас начнется совсем новая жизнь, когда ведется в эксплуатацию платная автодорога, которая потом соединяется с М12. Ну, мы пока этого недооцениваем. Но для Альметьевска это, знаете, это новая страница. Татарстанда 100дән артык төрле республика һәм федераль программалар гамәлгә ашырыла. Россия президенты инициативасы белән оештырылган нәкъ милли проектлар мөһим урын ала. Эти значимые сферы для жизни человека, они будут продолжаться. Кеше тормышы өчен мөһим өлкәләр буенча бурычлар алдында эшләү дәвам итәчәк. Мәктәпкәчә тәрбия мәсьәләсе хәл ителгән диярлек инде. Хәзер түбәндәге юнәлешләрне ныгытырга кирәк. Мәсәлән, хезмәт җитештерүчәнлеге, чөнки илдә эшче көч дефициты күзәтелә. Намечается в стране. Бүгенге көндә бик матур шәһәрбез безнең. Искиткеч, үзе матур, үзе чиста. Килгән кунаклар белән сөйләшүләр булды безнең. Алар действительно Біне шушы районнарда иң матуры сезнең шәһәр диделәр даже. Безнең инде халыкның, конечно, бер проблемасы бар, ул транспорт диләр инде. Татарстан казанышларына багышланган әлеге фотокүргәзмәдән республиканың уңышлы, имин, тыныч һәм тату яшәүче образын күрү мөмкинлеге дә бар. Әлмәттәге очрашу концерт программасы белән тәмамланды. Лейсан Галиева, Раил Латыпов, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясы. Бүген Әлмәт шәһәре судында узган елга эшчәнлеккә йомгак ясап, түгәрәк өстәл сөйләшүе узды. Журналистлар белән әңгәмәне федераль хаким Тәлгать Гаделшин алып барды. Узган елга йомгак ясап, ул статистиканы сөйләп үтте. 2023 елда Әлмәт судында 471 җинаять эше каралган. Узган ел белән чагыштырганда 78 җинаять эшенә әзрәк. Ришвәт алу буенча җинаять эше киресенчә күбәйгән. Шулай ук законсыз рәвештә корал белән эләгүчеләрнең дә саны арткан. Әмма наркотиклар куллану буенча җинаять эшләренең урлауның саны кимегән. Административ җинаять эшләренә килгәндә 2023 елда барлыгы 1878 җинаять эше каралган. Бу сан 2022 ел белән чагыштырганда күпкә азрак. Шулай ук суд рәисе Тәлгать Гаделшин телефонга шалтыратып җинаять эшләүчеләрнең саны елдан-ел артуын әйтте. Алиментлар түләмәү чаралары әзәйгәнен дә ассызыклады. Бүген Әлмәтнең Хәтер мәйданында ватаннан читтә хезмәт бурычын үтәгән ватандашларыбызны искә алуга һәм Совет гаскәрләрен Әфганстаннан чыгаруның 35 еллыгына багышланган митинг узды. Анда меңнәрчә чакрым ераклыктагы тыныч халыкны террорчылык группировкаларыннан яклау һәм үз бәйсезлеге өчен көрәштә дустана ярдәм итү өчен киткән кешеләрне искә төшерделәр. Альметьевск никогда не оставался в стороне.
Наши соотечественники принимали участие в боевых действиях в Республике Афганистан. На север... Хәтер мәйданында хәрби хәрәкәтләрдә катнашучылар, һәлак булганнарның әйнләре һәм тол хатыннары, аларның якыннары һәм дуслары, җәмәгать эшлеклеләре, хакимият вәкилләре җыелган иде. Мы не перестаем вспоминать погибших и говорить огромное... Без хәлак булганнарны искә төшерүдән туктамыйбыз. Аларга бары рәхмәт сүзләре белдерәбез. Алар үз вакытында интернациональ бурычларын үтәгән, тугрылыклы хезмәт иткән һәм 35 ел элек үз туган илләренә кайтып, лаеклы рәвештә алга таба тормыш итүне дәвам иткәннәр. На свою родину достойно и доблестно продолжили работу над миром и созиданием уже в новой Бүген стране. Әлмәт районында Әфганстандагы сугыш хәрәкәтләрендә катнашучы 472 кеше һәм Чечня сугышында катнашучы 801 кеше яши. В Альметьевске всего 634 человека приняли участие. Әлмәт районыннан барлыгы 634 кеше Әфган сугышында катнашкан. Чечняда безнең ватаныбыз мәнфәгатьләрен 899 кеше яклаган. Мин әлеге саннарны махсус әйттем, чөнки катнашкан кешеләр саны бик күп. Потому что количество людей, которые участвовали, очень много. Митингта катнашучылар батырлыкка хөрмәт йөзеннән чәчәкләр салдылар. Бу көнне шулай ук сугыш хәрәкәтләрендә һәлак булганнарның әйнләре һәм тол хатыннары да игътибарсыз калмады. Нас остается очень мало, все уже стареют. Без бик аз калып барабыз, картаябыз, әмма без балаларыбызны онытмауларына, хөрмәт итүләренә бик шат, барысына да зур рәхмәт. Чтят. Большое всем спасибо. Ильяс Ганиев Әфганстанга эләккәндә аңа 40 яшь була. Анда ул өлкән прапорщик булып хезмәт итә. Сугыштык, әйтеп булмый анда. Үлүчеләр дә булды. Аннары 2 тапкыр груз 200 кайтардым Союзга. Шулай итеп, 2 үзем контузия булдым. 3 ай Кабулда, госпитальдә яттым. Хәлак булган хәрбиләрне 1 минут тынлык белән искә алдылар. Татар халкының каһарман улы герой шагыйрь Муса Җәлилнең тууына бүген 118 ел. Шул уңайдан калабызда бүген күренекле шагыйрьне искә алу тантанасы узды. Аны 1 минут тынлык белән искә алып, һәйкәленә чәчәкләр салынды. Кояш чыга, кыйма ар ягында, күрше кырлар нурга кыена, тик нигәдер аның нуры безгә тыймый үткән төсле тоела. Ерак түгел урман кыр, кемнеңдер ишетелә чалгы кайравы, кичә шуннан бер кош очып килеп, шул кыймага кунып сайрады. Муса Җәлил, бу легендар исемне миллионнар белә. Ул татар халкының бөек улы. Аның турында якты хәтирә гасырлар буена яшәр. Бүген Әлмәтнең Җәлил урамында шагыйрьнең шигырьләре яңгырады. Укучылар, укытучылар, китапханәчеләр, Әлмәт драма театры артистлары да Муса Җәлилнең шигырьләрен, җырларын башкардылар. Шәһәр һәм район мәктәпләрендә дә бүген Муса Җәлилне искә алу чаралары узды. Муса Җәлил татар халкының аерым бер горурлыгы ул. Ул безнең йөрәкләрдә халкыбызның батыр улы булып мәңге яшәр. Алсу Ахмаджанова, Раил Латыпов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. 6 айлык бала елый, капшый аның солган күкрәген. Туктап карап тора. Үксеп уа ана күзләрен. Татнефть компаниясында хезмәткәрләрнең потенциалын ачу өчен барлык шартларда тудырылган. Мәсәлән, бригада җитәкчеләре өчен Татнефть Мастер 2030 дип исемләнгән максатчан белем бирү программасы уңышлы гамәлгә ашырылды. Шушы көннәрдә аларның чыгарылыш чарасы, өстәмә квалификация биреп, һөнәри яктан әзерләү турында дипломнар тапшыру тантанасы узды. 18 ай уку, 7 модуль һәм шәхси проектны яклау. Булар барысы да Татнефть Мастер 2030 максатчан белем бирү программасының 111 тыңлаучысы өчен инде артта калды. Аның максаты Татнефть компаниясының төрле бизнес юнәлешләре осталарының яңа мөмкинлекләрен ачу булды. Поскольку это уровень уже управленческий и появляется сверхзадачи, назовем их так. Аларның дәрәҗәсе идарә итү белән бәйле. Шуңа яңа бурычлар барлыкка килә. Мәсәлән, коллектив белән идарә итү, анда нәрсә булган аңлау һәм аларның идарә итү күнекмәләрен һәм кайбер өлештә гомуми корпоратив күнекмәләрен арттыру өчен әлеге программа булдырылды.
все самые управленческие навыки, может быть, где-то общекорпоративные, была создана программа. Әлеге программа беренче чиратта җитәкчеләрдә лидерлык сыйфатларын һәм идарә итү күнекмәләрен үстерүгә юнәлдерелгән. в себя и такие... Программа эчендә җитәкченең лидерлыгы һәм шәхси нәтиҗәлелеге проектлар белән идарә итү, төп сәбәпләрне эзләү кораллары, конфликтлар белән идарә итү һәм башка күп кенә темалар каралды. Әлеге көндезге дәресләр корпоратив университет базасында үткәрелде. на базе корпоративного университета. Чара барышында тигез дәрәҗәдәге диалог узды. Сөйләшүдә компаниянең топ менеджерлары катнашты. Алар хезмәткәрләрнең мотивациясе, яшь җитәкче алдында туган авырлыклар, хезмәткәрләрне эштән алу сәбәпле кичерешләр, хезмәттәшләрне бәяләү һәм яхшы җитәкченең серләре турында фикер алыштылар. Алга таба очрашу өстәмә квалификация биреп, һөнәри яктан әзерләү турында дипломнар тапшыру тантанасы белән дәвам итте. Программа тыңлаучылары алган белемнәрне куллану инде хәзер үк эштә уңай нәтиҗәләр китерә дип уртаклаштылар. На самом деле программа была продумана очень хорошо. Чынлыкта программа бик яхшы уйланылган. Эшкә кумаушаламады да диярлек. Укытучылар составы үз бурычларын үтәүгә бик җаваплы карады. Шуңа күрә без мәгълүматны бик тиз үзләштердек. Хәзер белемнәребезне эштә кулланабыз. И теперь применяем свои знания на практике. Если смотреть по шкале от 1 до 8 до 10. Әгәр бердән 10-га кадәрге шкала буенча карасак, мин 11-не куяр идем. Бу тренерлар, укытучылар уку өлешенең көчле булуы сәбәпле шундый югары бәя. Өйрәнергә теләүчеләргә, бирегә килергә тәкъдим ителүчеләргә һичшиксез уку программасына барырга киңәш итәм. Учиться ехать железобетонно обязательно. В Сюкеево было пробурено 13 скважин, но притока нефти они не дали. Не хватало денег, оборудования. Тыңлаучылар өчен «Путь нефти начала» һәм «Путь нефти победа» фильмнарын карау. Югары нефть мәктәбе кампусының лаборатория тикшеренү корпусында экскурсия оештырылды. Киләсе Татнефть мастер 2030 агымын укыту 27 февральдә планлаштырыла. Бу юлы Татнефть компаниясенең 90 мастера мондый мөмкинлекне алачак. В данном случае, вот здесь можете посмотреть, это колониальные кораллы. Әлмәттә эш визиты белән булып киткән Татарстан Республикасы премьер-министры Алексей Песошин, беренче номерлы кичке мәктәп укытучысы Альбина Алеева һәм Кара алтын предприятие эретеп ябыштыручысы Василий Маркеловка, Татарстанның ат казанган артисты Әлмәт театрының йөзек кашы Раушания Фәйзуллинага фидакар хезмәт өчен медален тапшырды. Татарстан Автономияле Совет Социалистик Республикасы оешуга 100 ел медале белән хезмәт ветераны Мәхәббәт Гарифуллина, СМП нефтегаз акционерлык җәмгыяте генераль директоры киңәшчесе Фуат Комаров, Көньяк-Көнчыгыш Әлмәт реабилитация җитештерү предприятиесе генераль директоры Валерий Кузнецов бүләкләнде. Татарстан Республикасы рәисенең рәхмәте белән Татнефть профсоюзы рәисе урынбасары Андрей Зимин, Әлмәт водоканал предприятиесе бүлеге начальнигы урынбасары Светлана Столярова, табиб-анестезиолог-реаниматолог Нияз Рамазанов бүләкләнде. Ознакайда гомер кичерүче ветеран укытучы Мария Кривуляк үзенең 100 яшьлек юбилеен каршы алды. Аны котларга район башлыгы Марсель Шайдуллин, мәгариф идарәсе начальнигы, нефтьчеләр, юбилярның якыннары җыйналды. Ой, спасибо всем, спасибо всем. Мария Михайловна Башкортстан Республикасында туа. Уфа шәһәрендә югары уку йортын тәмамлый. Тормыш юлын фронтовик Николай Кривуляк белән кулга кул тотынып үтә. Тату гаиләдә 3 бала тәрбияләнә. Мне уже 77, маме, слава богу, 100 исполнилось. Миңа инде 77 яшь, Аллага шөкер, әнигә 100 яшь тулды. Азнакайда нефть фонтаннары калыккач, алар бирегә күчеп килә. 1957 елдан без шушы йортта яшибез. Проживаем здесь, вот в этом доме с тех пор. Алар икесе дә Азнакай нефть идарәсендә хезмәт куялар. 4-миллионная армия профсоюза образования помнит вас, поздравляет вас с замечательным прекрасным юбилеем. Мария Михайловна, живите долго, счастливо, радуйте нас. Значит, вы большой-большой молодец, и хотел бы вот по поручению министра вручить вам награду, очень высокую награду за наставничество, вы потому что уже педагог и ни одного поколения. Поздравить с юбилеем Марию Михайловну. Это большое-большое счастье. И по поручению министра образования Республики Татарстан Хадиуллины Сургараевича мы сегодня вручили ей почетный нагрудный знак, почетный наставник. Это новая награда, которая была учреждена в год учителя и наставника в 2023 году.
Мария Михайловна үзенең 40 елга якын гомерен мәгариф өлкәсе белән бәйли. Азнакайның 4-нче мәктәбендә география фәнен укыта. Аны котларга укучылары да килгән. 70-нче елны безгә классный руководитель итеп Мария Михайловнаны куйдылар. Мария Михайловна искиткеч җитәкче. Ул безгә өйрәтте ничек иттереп краеведческий музей ясарга. Ул үзе бөтен әйберне җыеп, нәрсәләр генә куймадык. Экскурсиялар үткәрдек. Бөтен мәктәпләр безгә киләләр, без анда экскурсовод булып эшләдек. Мария Кривуляк тырыш хезмәте өчен Россия Федерациясе халык мәгарифе отличнигы исеменә, фидакар хезмәте өчен хезмәт ветераны юбилей медальләренә, мактау кәгазьләренә ия. Бүгенге көндә балалары тәрбиясендә 4 онык һәм 7 оныкчыкның яраткан ак әбиләре булып гомер кичерә. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясы. Һәм тагын бераз мәгълүмат. Бүген безнең телеканалда 19:38 минутта детское время балалар вакыты тапшыруының беренче чыгарылышы булачак. Бу яшьләрчә мәгълүмати күңел ачу программасы. Аның редакциясын яшь үсмерләр җитәкли. Алар сезгә иң кызыклы яңалыклар сөйләячәкләр, Әлмәтнең иң яхшы урыннары турында сюжетлар күрсәтәчәкләр, сез файдалы киңәшләр һәм фактлар ишетәчәксез, студия кунаклары белән очрашачаксыз. Карамый калмагыз. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.